Улым, сентябрь якыная бит. Сиңа бишенче сыйныфка яңа школа эзләргә кирәк. Не, никуда не хочу, все, надоело мне. Бер кулыңнан шул телефоныңны гел сәйтә уйнап торасың. Менә бак, газетта татар мәктәбе турында язганнар. Ой, опять эти школы, опять эти домашние задания. Нет, не хочу, мне уже надоело. Тыңлап бетер сүземне, Муса Җәлил исемле мәктәбе, 11 сигездән алты. Ой, там все опять скучно будет, опять все вот эти учителя, нет, не хочу. Нинди скучно булсын, татарча да сөйли белмисең. Бии дә белмисең. Бер җыр да татарча белмисең. Бу нинди хәл тагын, Умею бу я хәлең всё, дә. умею. Нәрсә дә белмисең. Күп бик сөйлисең каршы. Бу тагын нинди хәл? Бак, укы. Язганнар бик яхшы. Укы. Анда бик күп нижгарлар безнең, авылдашлар бик каты күп. Тотасың да барасың. Иртәгә Рауза апаң белән сөйләшергә барабыз.